Исәмесез эфирда адымнар вакыты атнаның вакыйгалары һәм аларга белгечләр күзәтүе. Студияда Айзат Шаймарданов бүгенге чыгарылышта. Кушылучыларны алыштырудан нәтиҗә үзгәрергә тиеш. Төбәкләрне берләштерүнең асылында нәрсә ята? 14 макрорегионнарны ясап, милли республикаларны бетерү. Тигезләргә бер-берсен дип. Барып чыкмады бит. Ничә ел инде округларны кергәнне. Пенсия реформасының авылда кайтавазы. Пенсия акчасы тизрәк килерме, картлыкмы? Менә мин хәзер бит инде ярты кеше үзем. Мин 65 тулды менә хәзер. Ана телен быел ничек укыячакбыз? Ни өчен эшлисе килмәгән укытучы сәламны яратмый? Укытучының үзе өстендә эшләргә мәҗбүр итә торган дәреслек. Казан кирмәнен заманчага биеттеләр. Таткульт фестның дәвамы булырмы? Җәйнең соңгы атнасы Татарстан өчен бәйрәм шаукымында үтте. Бу хакта бераз соңрак, ләкин нәкъ шулай туры килде ки, без 90нчы елларда даулап алган дәүләтчелек көнен бәйрәм итәр алдыннан илдә яңадан төбәкләрне берләштерү турында сүз кузгаттылар. Бу юлы яңа мәгълүмат өйнен Коммерсант чиште. Россияны 14кә бүләләр дип яза ул. Мондый тәкъдим Икътисад министрлыгында әзерләнгән. Сүз төбәкләрне бер-бире белән социаль-икътисади багланышларга карап берләштерү турында. Тик шунысы кызык, бәлки кызганычлар да. Бу башта икътисади, аннан исә сәяси территория ягыннан берләштерүгә китермәсме. Монда инде кабат милли мәсьәлә килеп басачак. Берләшеп яшәгән территориясе да булмаса, милләтне ничек саклыйсы? Охшаш тәкъдимнәр яңгырап тора, алардан җитди үзгәреш көтәсеме? Белгечләр фикере киләсе материалда. Октябрь инкыйлабыннан соң Ленин, Сталин милләтләргә ирек бирәбез дип милли республикалар һәм автономиялар төзү. Тик халык мәнфәгатен искә алмыйча, Татар-Башкорт республикасы урынына татарга үз, ә башкортка аерым республика төзергә генә рөхсәт итә. Бүлгәлә һәм хакимлек сәясәте шуннан популярлашып китә. Бу юлы бүлгәләп түгел, ә берләштереп хакимлек итү турында сүз бара күрәмсен. Татарстан белән Башкортстан аерым булса да, Россияны 14 макро төбәккә бүлмәкчеләр. Тарихчы Азат Ахунов үзгәрешләрдә яңалык күрмәй, ләкин әллә ни куркырга да кирәкми ди ул. Россия империясендә булган проектлар шактый, шул Татищев проектлары, хәтта язучы Чернышевский проектларын беләбез. Дмитрий Менделеев, мәсәлән, шул 14 макрорегионга бүлү проекты бар. Күбрәк инде икътисад турында сүз бара. Россия икътисад министрлыгы әзерләгән документта ил 14 макро төбәккә бүленәчәк. Бу 2025 елга кадәр исәпләнгән җирлекләр үсеше стратегиясе буенча Татарстан Иделкама төбәгендә күрсәтелгән. Аңа Мари иле, Мордовия, Удмуртия, Чувашия, Киров һәм Түбән Новгород өлкәләре, Пермь крае керә. Әлеге төбәкләр социаль-икътисади элемтәләр урнашуы һәм транспорт логистикасы белән якын булганы өчен берләштерелә диелә. Менә бит федераль округлар ясаганнар иде. Төп максаты шушы куелган иде. Ничектер берләштереп аларны шушы федераль округка кергән төрле республикалар, өлкәләр бар. Кайсыдыр республика алдарак, өлкә арттарак тигезләргә бер-берсен дип. Барып чыкмады бит. Ничә ел инде округларны кергәнне. Әйтергә кирәк, Татарстан белән Башкортстан исә төрле макро төбәкләргә кертелгән. Күрше республика Идел Урал төбәгенә. Башкортстанның икътисад министрының элекке урынбасары Ринат Гатауллин сүзләренчә, соңгы елларда ике тугандаш республика якынайды һәм аларны аерып кую башка сыймый торган хәл. Просто тотканнарда сызганнар. Бuna сезнең баулы, ютазы, алар полностью нигә Октябрьскийга киткән. Экономик яктан бәйләнеш. Если караганда Татарстанга Башкортстан көнбатышына карак тартыла. Әгәр дә икътисади яктан ул үзен үзе акламаса, ни өчен берләштерергә уйлыйлар соң? Икътисадчы географ Айдар Тимербулатов сүзләренчә, ул очракта төбәкләр вәкаләтләрен дә югалтырга мөмкин. Бюджет процессы шул макрорегионга күчсә, аның киренке яклары да килеп чыгарга мөмкин. Чөнки акчаны бүлеп бирәчәкләр шулдай зур макрорегионнар буенча. Татарстанның интересларын, мәнфәгатьләре шунда зур макрорегионда югалу мөмкин. Сәясәт белгече Руслан Айсин да шундый фикердә. Россияны макро төбәкләргә бүлү алга таба административ, территориаль бүленешкә нигез салырга мөмкин. Анда инде милли республикаларның язмышы нинди була? Күрәмсем, әлегә моны проектның авторлары гына белә. 14 макрорегионнарны ясап, милли республикаларны бетерү. Беренче этап буларак аларны икътисад берәмлек итеп кушалар. Аннарсын әйтергә булдыралар, менә карагыз әле, ул барыбер эшли бу. Димәк, республикаларның ни юк, кирәклеге юк, әйдәгез аларны бетерәбез. Чиновниклар бик күп тудыра улай. Хәйләкәр бер адым ул. Хәйләкәр адым
реформа ясыбыз деген булып, барысында тигизләп куярга. Бөтенесе бер тигезлектә булганда, алар белән идара итәргә дә җайлырак. Җирле икътисад белгечләренең бу тәкъдимгә карата җаваптан бигрәк соравы күп. Biz bit ondan başka da mıgılemede yaşayız. Her bir ülke bile mıgılemede biz bitinde kilişler var bizden. Tataristan'da özümüzün tuğan tilimizde şuşla etip yaşayız, söyleşemiz. Менә шушы очракта безне эритү булмасмы ул? Россиядә зур төбәкләр, агломерациялар булдыру хакында сүз узган елда булган иде. Ул вакытта Россия стратегик тикшерүләр үзәге җитәкләгән Алексей Кудрин Казанны Самара белән Ульяновскига берләштерергә кирәк диде. Самара-Ульяновск, может быть Казань, но у Казани есть свой план, своей агломерации. Татарстанның үз агломерациясын төзү планы да бар. Ул 2030 елга кадәр исәпләнгән стратегиядә дә каралган. Узган ел Рөстәм Миңнеханов Мәскәүдә Татарстанның бер төбәк белән дә кушылырга теләге юк дип әйткән иде. Ул вакытта бу берләштерү хакындагы имеш-мимешләргә җавап булды. Хәзер исә төбәкләрне зурайту федераль үзәк авызыннан яңгырый. Айза Шаймарданов, Игорь Романов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Көчле икътисади үзәкләр булдырылсын да, бу вакытта авыл нишләр, анда кем эшләр? Бу атнада илдә пенсия реформасына ачыклык кертелде. Владимир Путинның мөрәҗәгате пенсия яшенең кемгә ничек озынайтылачагын, кемгә ташлама каралуын сызыклады. Бу уңайдан без авыл хезмәтчәннәре турында карарга игътибар иттек. Аларны ничек яклаячаклар сер түгел. Авылда кеше ирме ул хатын-кызмы 10 елга тизрәк картая. Эш шартлары шундый, тормыш авыр. Өстәмә түләү булачак ди президент, тик 65-кә җитеп бу ташламаны алучылар табылырмы? Фәйрүзә Мәҗитова авылга юл алды һәм картлыкның пенсиядан тизрәк килүен күрде. Яшел үзәннең Күгәй авылы Казаннан 90 чакрымда. Үз хуҗалыклары бар. Аны монда әле дә колхоз диләр. Авыл халкының күпчелеге анда хезмәт куйган. Үзем саламым, кулларым тотмый, кулларым авырта салалмыйм. 40 ел фермада сыер сауган, пенсияга 5 ел элек чыга. Шул көнне үк эштән туктый. Менә хәзер мин үтән дисәдәш ялмыйм. Менә уякларым авырта, менә уякта юк баш минем. Әле мин 60-та гына. 15 литрлы чиләкләр җилкәдән төшмәгән ди безнең копчыклар. Пенсия яшен 63-кә күтәргән булсалар, аңа әле тагын 3 ел эшләргә туры килер иде. Иптәше Илсур Гайнуллинның да эш стажы 40 ел. Ул механизатор, 60 быел гына тулган, ә эштән 4 ел элек туктый. Пенсия яшен җиткерә алмыйча. Хәзерге закон буенча аңа әле тагын 5 ел эшлисе булыр иде. Минем операция булды. Нигә? Таза бидрасы тапка. Менә шуннан соңында эшләүләре авыр. Күршеләре Әмир Хисаметдинов бу. Ул да гомер буе тракторда эшләгән. Хәзер аңа 65. Быел гына яңача пенсия яшенә җиткән. Ә ул 10 ел инвалид. Сәгать 3-тә мин 40-га чыгып китәдерим. Мин җырлыйм. Нәрсә өчен җырлыйм? Йокым килмәс өчен. Кырда печән җыеп төягән Мингазовларда Мәдинә апада инвалидлык буенча пенсиядә. Иптәше Фәрит абыйга 55. Ул шәһәрдә каравылда эшли. Ну, авылда эшләр күбрәк инде, шәһәр халкына җиңгәрәк дип әйтәм, уйлыйм да бераз. Анда бит хайван карыйсы юк. Йөзгә яшьрәк күрнәләр инде без инде. Кортрак күрнәбез. Күгәйдә бүген 335 кеше яши. Халыкның уртача яше 53. Ә пенсиягә уртача алып карасаң, тагын 12 еллары бар. Ә алар инде үзләрен хәзер үк эшкә яраксыз дип саный. Авыл җирендә яшәүче кешеләр 50 яшькә җиткәстән мин аларны шәһәр кешеләре белән чагыштырганда корт саныйм. Мин аларның белән чагыштырма эшләрен уже 60 яшь бирәм. Чөнки бөтенесенең авыр хезмәт. Колхозда эшлиләр. Механизаторлар безнең күбесе шул 50 яшьтән узгастан полиартрит, аяк буыннары белән, күз, дизельдә эшләгәндә безнең күбрәк колак белән бөтенесе группага чыгып китәләр. Памяттания әйткән ниләр онытылар. Монысы авылның эшләүчеләре. Хәтер начарая ди Азат Җәләлиев. Аңа пенсиягә ерак әле. 60-ка кадәр 9, 65-кә чаклы 14 ел эшлисе. 14 ел эшләп булмастыр дип уйлыйм техникада. Потому что шавыр Рәзинә Захидуллина исә 3 бала әнисе. Хәзер 5 баласы булган әниләргә пенсия яшен 50-гә калдыруны хуплый. Бик кирәк, бик авыр. Балалар үстерүдә, тормыш алып баруда, эштә эшләүләрдә. Күпчелекнең пенсия яшенә җитмәү дә ихтимал. Шуңа да пенсиягә чыга калучыларга алар аерым ташлама өмет итә. Ташламалы категориягә авыл хезмәтчәннәренең дә кертеләчәген бу атнада президент игълан итте. Уже неоднократно обсуждалось и даже принималось решение о необходимости 25% надбавки к фиксированной выплате страховой пенсии для неработающих пенсионеров, живущих на селе, у которых не менее 30 лет стажа в сельском хозяйстве. Но вступление этого решения в силу откладывалось. Предлагаю начать эти выплаты уже с 1 января 2019 года.
Бу яңалыкка үз фикерен Дәүләт Советы депутаты Светлана Захарова да белдерде. Самое главное, что поддерживается село. Авыл халкы моны күптән көткән иде. 30 ел авыл җирендә эшләгән кешегә пенсияны 25%-ка арттырып түләү ул авыл кешесе өчен файда. Пенсия ала башлаганчы ул яшькә җитәсе бар әле. Бер авыл мисалы бөтен чын барлыкны ачып сала кебек. Яшелүзән районыннан Фәйрүзә Мәҗитова, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Хәзер атнаның рәсми хәбәрләренә рәсми булмаган күзәтү. Рөстәм Миңнеханов тормыш иптәше белән тантаналы мәҗлескә республиканың иң күркәм гаиләләрен җыйды. Төрле районнарда яшәүче 50 пар балалар тәрбияләүдә дә, иҗтимагый тормышта да, хезмәттә дә үрнәк. Әлеге очрашу традициясына 5 ел. Без горурланабыз, без сезне үрнәк итеп күрсәтәбез һәм гаилә республиканың һәм безнең илебезнең киләчәге. Минтимер Шәймиев республика үсешенә зур өлеш керткән Татарстан сәнәгать предприятиеләре ветераннары һәм җитәкчелеге белән очрашуда катнашты. Чарада Россия энергетика министры Александр Новак та кунак иде. Фәрит Мөхәммәтшин Казанда Россия немецларының төбәкара фәнни гамәли конференциясе катнашучыларына сәламләү сүзләрен юллады. Татарстан Халыклар Ассамблеясы Советы башлыгы Республика немецлары автономиясе булдырган немец йортының республикада милли мәдәни оешмалар арасында иң активларның берсе булуын искәртте. Алексей Песошин Казанда дөньяның 20 иленнән килгән 200 илдән артык галим белән очрашты. Алар фәнни тикшеренү саммитына җыелган. Медицинаның киләчәге турында сөйләштеләр, югары белем бирү сыйфаты, инвестициялар кебек көнүзәк мәсьәләләр буенча фикер алышу узды. Илсур Метшин Казанның мактаулы гражданнарын игълан итте. Мәртәбәле исем физика, математика фәннәре докторы Урал Закировка Теннис Федерациясе президенты Шамил Тәрпишевка бирелде. Китапта Казан органик синтез җәмгыяте дә урын ала. Без сезне сәламлибез һәм барлык казанлылар исеменнән сезгә олы рәхмәтебез җиткерәбез. Бүген белем көне. Иң дулкынландыргыч һәм иң җаваплы бәйрәмнәрнең берсе. Татарстанда 50613 сабый мәктәпкә аяк басты, укытучы апасы абыйсы белән танышты. Тормышның өр-яңа битен ачты. Алдагы материалда беренчеләр һәм аларның беренче китаплары хакында. Апас урта мәктәбендә 650-дән артык укучы 3 айлык җәйге ялдан соң аларны белем бәйрәме очраштырды. Әти-әни укытучы апалар тәбрикли. Теләкләрне Акбарс банк идарәсе рәисе Зөфәр Гәрәев тә җиткерде. От себя лично решите поздравить вас с новым учебным годом, с праздником знаний 1 сентября. Котлау сүзләре белән бергә өр-яңа китаплар да Акбарс банкы нәниләргә 20 елдан артык шундый бүләк әзерли. Быелгы басма экология иленә сәяхәт. Баладан бигрәк әти-әниләр шатлана. Шундый көтелмәгән сюрприз ясаган өчен Акбарс банкка барлык әти-әниләр исеменнән рәхмәт әйтәсе килә. Акбарс банк тарафыннан берилгән китаплар шунысы белән кызыклы. Беренчедән алар укучыларның беренче китаплары булып торалар. Икенчедән ул интерактив пособиегә киләнгән. Китап эчендә махсус диск, анда татар һәм рус телендә уеннар, алар сабыйларны логик фикерләүгә өйрәтәчәк, сүз байлыгын арттырачак. Басманы берничә дистә металлист, мөгаллим, рәссамнар әзерләгән уеннарны game.akbars.ru сайтыннан да яздырып була, ул 6 яшьтән өлкәнрәкләр өчен. Яңа уку елында Татарстан мәктәпләрендә туган телләрне укыту методикасы һәм белем сыйфаты мәсьәләсе ничек хәл ителәчәк? Август башында федераль законга үзгәреш кертелде. Дәүләт стандартлары каралды. Реестрга кергән дәреслекләр дә тикшерелә. Дәрес уздыру өчен генә түгел, телдә сөйләшергә өйрәтү өчен аны ничек укытмакчылар? Милли мәгариф белгеченнән сораштык. Хәерле көн, Лилия Марсовна. Исәнмесез? Бүген белем көне, бәйрәм белән сезне. Рәхмәт, бик зур хәерле көн. Күпләрне борчыган сораудан башлыйм инде. Яңа уку елында безнең мәктәпләрдә татар теле ничек укытылачак? Федераль дәүләт стандартлары нигезендә ана телен укыту ул инде барлык уку йортларында, Россия Федерациясының барлык уку йортларында кертелергә тиеш дип билгеләнде. Һәм инде һәрбер әти-әнинең теләге нигезендә ана телендә белем алу, ана телен өйрәнү һәм шул исәптән рус телендә ана теле буларак өйрәнү һәм Россия Федерациясе республикаларының дәүләт телләрен өйрәнү ул инде уку планнарының мәҗбүри өлешенә кертелде. Бу әти-әниләрнең сайлап алуы нигезендә башкарылачак һәм инде әти-әни 2 тапкыр уку дәвамында 2 тапкыр гариза язарга тиеш була. Бала 1-нче сыйныфка барганда һәм 5-нче сыйныфка барганда. Республика җитәкчелеге тарафыннан да, җәмәгатьчелек тарафыннан да татар телен укыту методикаларын камилләштерү бурычы куелган иде. Менә узган елда бу уку арасында да нинди эшләр башкарылды һәм быел татар телен укытудан яңа методикалар көтеләме, искесе белән дәвам итәбезме? Методика ул дәрестә куллану алымнары һәм инде менә шул максаттан беренче чиратта без укытучыларның белемнәрен күтәрү
үткәрү курсларында укыту, аларның төрле алымнарга коммуникатив технология, информацион технологиялар, уен технологияларын дәресләрдә киңрәк куллануны өйрәтүгә корылган программаларны керттек. Моннан башка республика күләмендә 300 тьютер, ягъни әйдәп баручы дигән сүз инде ул әзерләнде һәм инде бу укытучылар алга таба үзләренең уку йортларында, үз районнарында укытучылар белән эшләүләрен башлап җибәрделәр һәм аны дәвам да итәчәкләр. Моннан башка безнең инде үткәрелеп килә атна сайын вебинарлар һәм бу вебинарларда бу онлайн дәресләр дигән сүз республика укытучылары гына түгел, бәлки Россия Федерациясенең төрле регионнарында катнашучы укытучылар да катнаша ала. Укытучыларга дәрес бирә. Укытучыларга дәрес бирә, укытучыларны эшләргә өйрәтә. Шул теманы итеп, сәлам дәреслеге турында сорыйсым килә. Узган уку елында ул кайбер мәктәпләрдә аны сынап карый башладылар. Үзен ничек күрсәтте китап? 1-2 класслар безнең инде хәзер менә штатный режимда бу дәресләр белән 3000гә якын бала безнең аның белән шөгыльләнә. Инде 3-4 класс безнең быел апробация үтәчәк. Һәрбер дәреслеккә бәяләр төрлечә булган күп. Сәламгә дә төрлечә, әмма дә ләкин укытучыларның менә без 250 дәреслектән башлаган идек, бүген аның саны 3000ннан артып китте. Ягъни кызыксыну бар дигән сүз, һәм инде сәламның үзәгендә нәкъ менә уен технологиясе ята. Бик күп методик семинарлар үткәрелде, һәм инде балаларда да шулай ук кызыксыну бар, чөнки җыр аша, уен аша, диалог аша, үзара аралашу аша өйрәнү ул инде билгеле нәтиҗәсез кала алмый. Сез төрле тәкъдимнәр бар дип әйтәсез. Кем нәрсә ди, кем нәрсә дими? Сәлам ул укытучының үзе өстендә эшләргә мәҗбүр итә торган дәреслек. Әгәр дә инде укытучы чынлап та кызыксынып эшли икән, теләп эшли икән, ул нәтиҗәгә китерә. Әмма дә ләкин кызганычка каршы бөтен укытучы да бик теләп, безнең бит инде кызганычка каршы күнегү күчерү, шигырь ятлату дигән әйберләр киң җәелгән иде, шулай бит. Менә бу бердән кит алмаучы укытучыларыбыз да бар. Билгеле, монда инде бәяләмә авыр дигән әйбер. Авыр билгеле, чөнки эшләргә кирәк. Рус телле ата-аналар татар тел дәресләрен укыту буенча инде үзләренең тәкъдимнәрен җиткерәләрме? Рус телле ата-аналар һәм рус милләтеннән булган ата-аналарның күпчелеге татар телен өйрәнүгә каршы түгел, әмма дә ләкин аларның төп-теләп бала мәктәптән чыкканда сөйләшергә тиеш. Без менә шушы юнәлешне бу уку елында тагын да тирәнрәк кертә алабызмы? Билгеле. Бик күп чаралар планлаштырылган, әмма дә ләкин кабатлап әйтәм, төп укытучының шәхсенә бәйле. Лилия Марсовна, узган ел булган вакыйгалар татар теле укытучыларын яңадан барлап, үз эшенә формаль караган мөгаллимнәрне иләк аша уздыру мөмкинлеге бирде кебек. Бездә мондый эш башкарылдымы? Әгәр дә укытучы үз өстендә эшләми икән, һәр даим, һәр вакыт мәктәптә укыту мөмкин түгел. Чөнки әгәр дә менә моннан 5 ел элек бала өчен төп информация чыганагы шул укытучы акбур такта булса, хәзер бала информацияны, мәгълүматны теләсә каян ала, шул ук интернетта барлык фәннәр буенча онлайн дәресләр бара. Һәм укытучыларга да таләп бүгенге көндә укытучы баладан, әти-әнидән бер адым алда барырга тиеш. Билгеле, үзен мәктәптә таба алмаган укытучы ул үзеннән үз мәктәптән китәргә мәҗбүр. Һәм инде мин дә файдаланып әйтәсем килә, мөрәҗәгать итәсем килә әти-әниләргә, милләттәшләрем, менә бүгенге көндә безнең милләтебезнең язмышы сезнең һәм безнең кулларда. Әгәр дә инде без балаларыбыз алга таба да үзебезнең ана телебезне белсен дип әйтәбез икән, үзебезнең тамырларыбызны корытырга теләмибез икән, билгеле, без инде милләтебезгә, телебезгә хыянәт итмәскә тиеш. Бик матур киңәшләр, бик зур рәхмәт сезгә интервью өчен, уңышлар. Рәхмәт бик зур. 30 август республиканың төп бәйрәмен билгеләп үттек. Бу көнне Татарстан һәр чак үзгәреп каршы ала. Ел ахырына тиң нәтиҗә белән. Быел да искәрмә түгел. Дәүләт программаларын тормышка ашыру өчен 2018 елда 254 миллиард сум акча тотылган. Эш күләмле. Программа дәвамлы, ә социаль объектларга аерым игътибар. Социаль мәсьәләләре хәл ителгән җирдә исә матурлау, уңайлату эшенә күчәләр. Яр буйлары, парклар, архитектура сыннары. Әнә шулай яңарган республиканы Гөлназ Сайфетдинова үз репортажында әйләнеп кайтты. 20 мең халкы булган Юдино бистәсе 100 еллык юбилейын үзгәреп каршыла. Яңартылган юллар, йортлар һәм социаль объектлар белән. 160 миллион сумга 23 юл, 50 миллион сумга 17 ишек алды, җәяүлеләр юллары төзекләндерелгән. 150 миллион сумга йортларның тышкы ягы һәм түбәсе ремонтлана. Локомотив стадионы һәм мәдәният йорты яңартыла. Юдинода әле бер ел гына яшим, но миңа бик ошый моннан. Бер дә китәсем килми. Здесь природа хорошая, Волга рядом. Замечательное озеро Изумрудное. Күп кенә үзгәрешләр күренә. Без менә монда булганда сезгә сүз биргәнек, бераз йортларны тәртипкә салырга, менә бу стадионны тәртипкә салырга. Урамнарда һәм
Бұз сарайы салырға, бүтән мәсьәләләрне хәл итәргә барсы буенча да эш бара. Әлбәттә, сезнең тормышыгыз үзгәрәчәк. Планда бұз сарайы төзү ябык шугалагы булмаган бистә балалар өчен бу көтелгән бүләк. Центр нападающий мин. Ничә ел инде хоккейга йөрисең? 4 ел йөрим. Яңа бұз сарайына нигез салдылар. Бистәдәге яңарту эшләре юбилей тәмамлану белән генә тукталмаячак. Киләчәктә Казанның Залесный урамы белән Юдинаны тоташтыручы чатта юл кишүе төзелер дип көтелә. Монысы Нурлат районы. Узган ел ачылган шәһәр стадионы биләмәсендә янәдән техника гөрелтүсе. Чиратта спорт паркы. Ул 6000 квадрат метр мәйданлы. Проект буенча зоналарга бүленәчәге билгеле. Конструкция ишедан булсын өчен аслыкка геотукума җәеп калдыралар. Кичләрен шөгыльләнер өчен паркның кырыйларына яктырткычлар урнаштыру каралган. Футбол уйнап та булачак, шушы площадкада безнең уйнап булачак. Баскетбол уйны да шушы площадкада безнең уйнап булачак. Волейбол уйны да җәй көннәрендә, кыш көнендә инде ул булачак безнең хоккей уйнау өчен. Спорт паркы, парк һәм скверларны үстерү республика программасы нигезендә төзелә. Моның өчен бюджеттан 30 миллион сумнан артык акча бүленгән. Зәйн Урлатны да уздыра. Монда капиталь ремонттан соң сырхаухана белән диагностик үзәге ачылды. Республика программасы буенча 50 миллион сум акча бүленгән. Алтын чәч балалар бакчасында да бәйрәм. Бинаның түбәсен алыштырганнар хәзер эшедә, тышыда төзек. Әлмәттә узган атнада велосипедчы Тукай сынын ашкан иделәр. Бу атнада Антон Чеховныкын ул шәһәр халкын атлы каретада каршы ала. Сын бакырдан кыйлган. Монысы дәүләт программасы түгел. Төп проблемаларны хәл иткеч мәсьәләләрне шул программа ярдәмендә шишкәннән соң шушындый корылмаларга да вакыт җитә. Бу бит шәһәрне туристлардан яраттыра торган бизәкләр. Әкренләп ишегалларына да барып җитәләр. Казанда мәсәлән, аларны төзекләндерү өчен быел республика бюджетыннан 1 миллиард сум акча бирелә. Быел 430 ишегалны төзекләндерергә планлаштыралар. Кая барасы да юк чыктың. Подъезддан ял итәсең монда. Теперь у меня возможность всем заниматься. Яңа футбол мәйданчыгы, урам китапханәсе, спорт зонасы, барлык үзгәрешләр монда яшәүчеләрнең теләк тәкъдимнәрен истә тотып башкарыла. Монда зур хезмәт кергән. Монда управляющий компанияда, республикада, шәһәрдә һәм шушы урынны яратып, саклап, гел бергә очрашып күрешергә насип булсын. Төзелгән һәм төзекләндерелгән юллар, мәктәпләр, ишегаллары булар барысы да дәүләт программаларына таянып башкарыла. Республикада 31 программа эшли. Аларны тормышка ашыру өчен быел 254 миллиард сум акча тотылачак. Социаль объектларны торгызу буенча 38 республика программасы да гамәлдә. Бу эшләрне тормышка ашыру өчен 42 миллиард сум акча каралган. Правительством республики совместно с федеральными органами исполнительной власти проводится масштабная работа по разработке 12 национальных проектов, которые планируется утвердить до конца текущего года. Хәзер хөкүмәттә киләсе елга эш планы төзелә. Аварияле торактан күчерү буенча яңа программаны эшләтеп җибәрүдә күздә тотыла. Гөлназ Сайфетдинова, Илшат Мөхәммәтов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Быелгы республика бәйрәменең чын үзенчәлеге бар иде. Анда татар мөхите мәйданы булдырылды. Казан Кремлендә үткәрелгән Таткультфест милли яшьләрне бер урынга җыйды. Монда туган телдә генә сөйләшәләр, җанлы заманча татар музыкасы. Төп максат та шул: татар сәнгатенә, шәһәр мәдәниятенә карашны үзгәртү, заманча милли ял мөхитен булдыру иде. Башкарып чыктылармы? Айгөл Бәдретдинова репортажында. Татар төркемен оештырган фин татары Денис Бәдретдин бу джаз көенә салып туган телен чит илдә дә таныта. Стилебез безнең джаз элементлары да бар. Халык музыкасын уйныйбыз. Менә Гауга дип аталучы татар рок группасы, аларның Grapefruit дип аталган клибын Германиядә яраталар. Казан татарларының сирәге генә таныш. Казанда Оскар Усмановны белүчеләр чыннан да аз. Акбүре төркеме белән дә шундый ук хәл. Алар инде 15 ел фолк металл жанры аша татар моңнарын халыкка җиткерә, әмма күпчелек тамашачы Татарстаннан җитте. Аудитория безнең күбесенчә ул инде чит ил кешеләре. Безгә күп кеше Польшадан язалар, Франциялардан, Германиялардан язалар. Кешеләргә җиткерә алабыз шушы безнең матур татар моңнарын. Бу юнәлештә кеше аны аңлый. Таткультфестның максаты да шул: Татарстан халкын башка төрле татар музыкасы, сәнгати жанрлар белән таныштыру, рок, фьюжн,
электрон музыка, 20 илдән 30 башкаручы, 3 төрле сәхнә. Австралия, Австрия, Германия, Финляндия, Кырым, Ставрополь краеннан мондый тамашаны Казан Кремле беренче тапкыр күрә. Афарин. Жырлар, басулар. Бикаши. Бикшә, күңелле. Монда атмосфера именно. Тат Культфестның иң көтелгән кунагы һичшиксез җырчы Зөлфия Камалова. The World Music Awards иясе Австралиядә яшәп иҗат иткән якташыбыз бу кайтуында Татарстан президенты белән дә аралашты. Рәхмәт сезгә бу фестивальне булышы өчен, бу оештырырга. Без бик шат. Тат Культфест фестивален оештыручы Ильяс Гафаров президентка иҗади мәйданчыкларны күрсәтте. Монда татар дизайнерлар эшләнмәләре дә, балалар өчен уенчыклар да, барлыгы 13 зона, поэзия, театр, кино карау. Шәһәр яшьләре шундый шөгыльләр, шундый юнәлешләр белән мавыга. Авторлар, музыкантлар, композиторлар, юнәлешләр арасындагы элемтә, минемчә, гомумән яшьләр мәдәниятына уңай йогынты ясарга тиеш. Аларны ниндидер прогресска, яңарышка этәргә тиеш. Көндезге 12-дән кичке 10-га кадәр барган чарада көн белән төн буталды ди катнашучылар. Миңа музыкасы эше, татар музыкасы шундый булырга тиеш. Бу авыр эш, зур эш. Менә шундый дәрәҗәдә оештырганнар икән. Бу менә нинди зур көч сораганын мин беләм, шуңа күрә аларга рәхмәт һәм алга таба да үсештә булсын дип телим мин. Буларны барсы да бергә, берничә сәхнә менә башка шәһәрләрдә, башка фестивальләргә кызык карыйбыз. Аларда күргәнчә дәрәҗәдә әле шундый бәйсез татар музыкасына андый чара үткәрелгәне юк иде. Минемчә, ул яктан менә бу эшне башкарып йөргән кешеләр өчен, альтернатив татар музыкасын алга сөрүче кешеләр өчен бу зур тәҗрибә булды. Примавер исемле Барселонада фестиваль. Беренче тапкыр анда ул бик кичкенә иде, хәзерге вакытта анда һәрбер теге хипстер исемле кеше анда мәҗбүр була барырга һәм анда һәр вакыт урында юк. Минем теләгем иде, без шулай күп эшләсәк, бер 5 елдан соң менә шулай урын калмаслык теге, алма төшмәслек булса иде ул фестиваль. Беренчесе узды, икенчесе дә булыр, әмма татар яшьләрен бер идея тирәсендә җыю өчен фестиваль үткәрүгенә җитми, аерым бинада кирәк. Хәзер Тат Культфестны оештыручылар шундый идея белән янып яши. Казан шәһәре үзәгендә күп функцияле, уңайлы бина табарга һәм татар яшьләренең асылларын шунда җыярга. Анда альтернатив спектакльләр күрсәтергә, татар режиссерларының фильмнарын карарга, шулай ук поэзия һәм музыка мәйданчыкларын булдырырга, бәлки яшь дизайнерларга үз продукцияләрен җиткерү өчен цех яисә үзләренең типографиясе, планнар күп һәм өметләр дә зурдан, чөнки Тат Культфест беренче адымын ясады инде. Айгөл Бәдретдинова, Айзат Шаймарданов, Игорь Романов, Марат Зайдуллин, Иншат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Бүгенге шулар яңа атнанын төп вакыйгаларын без киләсе шимбәдә ачыкларбыз. Исән-имин булыгыз.